Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда җанлы тапшыруның махсус чыгарылышы. Бүген без Россия Федерациясының 7-нче чакырылыш Дәүләт Думасына депутатлар сайлыйбыз. Без НТР хәбәрчеләре көн дәвамында тавыш бару бирелешен күзәтеп барачакбыз. Хәзер төшерү төркеме 2098-нче һәм 2099-нче участокта эшли. Әйтергә кирәк, түбән камалар әле көннең мөһимлеген аңлый. Нәрсә яхшылык көтәбез, нәрсә көтәсең башы? Чтобы әйберләр җүнәрәк булсын. Ниләрне пенсияларны бераз күтәрсеннәр. Рәхмәт. Шушылай итеп чакырыбызларына килеп, сыйлап, өйрәтеп, әйтеп, яздырып бирделәр барысында. Сөйләштек, утырдык, карадык, бик кызык булды, бик әйбәт булды. Таң шушылай әйбәт генә тыныч кына үтсен. Сүз уңайыннан түбән камуллар сайлауга күтәренке кайф белән киләләр. Биредә бәйрәм рухы хөкем сөрә. Сәүдә нукталары эшли, музыка яңгырый. Күңелле генә сайлаучылар килә, күп киләләр. Хәйрәгә шөкер. Иртә белән инде бездәге картлар кеше килә, картлар, потому что районыбыз картлар районы. Абит карак инде яшьләр килә башлый. Булай бер нинди бозучы, нишләр юк. Хәйрәгә шөкер, бөтен сәйбәт. Исегезгә төшерәм, бүген без 7-нче чакырылыш Дәүләт Думасына депутатлар сайлыйбыз. Әлеге тавыш бирергә өлгермәсәгез, соң түгел. Сайлау участоклары кичке 8-гә кадәр эшләячәк. Илнар Нурахметов, Рафаэль Рахыпов, НТР яңалыклары.